фестиваль мусульманский. Хвала Всевышнему, наш фестиваль не теряет свою уникальность, так как наш фестиваль проповедует идеологию, культуру, диалога культур через культуру диалога. И это очень важно, особенно сегодня. Мисырда аңлашмалар, Сирияда аңлашмалар, менә шушы илләр турында документаль фильмнар һәм менә шушы авыр шартларда халыкның күрсәтүе тасвирланган фильмнар юкмы конкурста кертелмәгән? Рахмәт. Сез беләсез, безнең һәр үткәрелә торган фестивалебызда документаль фильмнар бар. Ул документаль фильмнарда Афганистандагы хәлләр, ул Пакистандагы хәлләр, шулай ук Алжирда һәм башка регионнарда булган кискен хәлләр турында эшләнгән фильмнар булды. Һичшиксез, бу елда да документаль фильмнарда проблемаларны күтәргән, әхлак мәсьәләсе, кеше ара мөнәсәбәтләр мәсьәләсе һәм шулай ук илдә булган кыенлык, авырлыклар хакында халыкның күз күреше ул фильмнар фестивалебызга җибәрелгән. Мин үзем сез конкурс вакытында һәм фестивальнең фильмнарын күрсәткән вакытында аны үзегез күрә алырсыз һәм бәяли алырсыз. Я буду оценивать по, конечно, профессиональным критериям, сердцем. Судить можно кино, судить можно только сердцем. И советую, смотреть его можно только сердцем. Равил хәзрәт, менә сезгә Аллаһ Тәгалә режиссер булу таланты бирсә хәзерге вакытта, Русия мөселманнардан кагылышлы, нинди темада кино төшерер идегез? Мин безнең Россия күп милләтле дәүләтендә мусульманнарның тоткан урынын, аларның төрле халык, төрле дин арасында ничек итеп үзен саклавын, үзенең динен куәтләвен, милләт буларак төрле илләргә, төрле җирләргә сибелсә дә, үзенең үзенчәлеген югалтмыйча, рухи мирасын саклавы турында фильм төшерелгән.